Рафинә дә шундый яңа образ тудырам. Син хәтәр юлбарыс кызы. Күзләрендә ышкын. Син ашарга әзерсең мине. Әйдә. Менә шушы образын тут. Тут образын тут. Менә шушы образ, әйдә, әйдә. Менә нәрсә пошло дип шәчәкбез без синең яңа загранпаспортыңа. Ә якын арада шәчәкбез ТМА программасында. Әгәр син каршы килмәсәң, әлбәттә. Шимбә көн кичке сәгать 10 Рафинә Ганиуллина кунакта.